Есенімсіз эфирда яңалыклар шығарылышы студияда Лилия Гатина алға тоба қойып темалар турында қысқаша. Шәһәр күләм ата-аналар комитеты балалар ялын оештыруны тикшерде. Тикшерүнең нәтиҗәләрен инде. Донбасс балаларына китаплар Яршалыда шундый исемле акция уза. Шәһәр күләм ата-аналар комитеты балалар ялын оештыруны тикшерде. Алар солнечный сәламәтләндерү лагерына юл тоттылар. Хәзер бөтен комплекста 2000-нән артык малай һәм кыз ял итә. Тикшерүгә безнең тикшерү төркеме дә кушылды. Солнечный балалар лагерында ата-аналар корпусларны карап чыктылар, бүлмәләрне, душ бүлмәләрен, бәдрәфләрнең, сөлгүләрне һәм башка күп нәрсәләрнең чисталыгын тикшерделәр. Киләсе пункт ашханә булды. Анда аларга төшке ашны татып карарга тәкъдим иттеләр. На данный момент все устраивает, в корпусах все прилично, детям выдаются полотенца, есть душевые, санузлы хорошие, выдается вода. То, что немаловажно в нашу жару. Сегодня я убедилась, что еда разнообразная, она сбалансирована, она из качественных продуктов. Граммовка готовых блюд соответствует заявленному меню. Битой посуды нету, соответственно, все было очень вкусно. И большое спасибо управлению образования за такую прекрасную возможность, что попробовать все. Тикшерүдә мәгариф идарәсе башлыгы Рөстәм Хужин да катнашты. Безопасность организована здесь конкретно в данном комплексе лагерей. Это Росгвардия, то есть работа медицинского персонала, вожатых и так далее. То есть, в принципе, каких-то замечаний крупных, еще что-то нет. Бөтен комплекс өчен меню бер юлы 14 көнгә раслана. Шуңа күрә лагерьларда ризык бер төрле, әмма һәр ашханәдә үзләре әзерлиләр, диде Рөстәм Хузин. Лилия Гатина, Яна Вальдю, Тимур Сафронов, яңалыклар. Шолга эш визиты белән Россия Федерациясе Дәүләт Думасы депутаты Алексей Нечаев килде. Ул Европадагы иң зур кипмастер сәнәгать паркында булды. Хәзерге вакытта анда 300-гә якын резидент эшли, гомуми майданы 1 миллион квадрат метрдан артык тәшкил итә. Делегация 3 компаниядә булды. Алар белән безнең тикшерү төркеме дә булды. Россия Федерациясе Дәүләт Думасы депутаты Алексей Нечаев беренче булып автомобиль жгутлары һәм үткәргечләр җитештерү предприятиесе белән танышты. Хезмәткәрләр әйтүенчә, кертелгән санкцияләр аркасында алар билгеле бер кыенлыклар кичергән. Есть дефициты по компонентам, но эта проблема решается за счет наших коллег из Китая, да, которые помогают нам получать эти комплектующие. Шулай ук делегация ике предприятиедә булды. Бу логистика үзәге, шулай ук Карданова алары җитештерү компаниясе. Промышленность – это ядро нашей экономики. И сейчас, когда много западных санкций, когда мы воспроизводим в партнерстве с другими странами выпуск продукции, очень важно, чтобы были люди, которые умеют и сделать, и понимают, что нужно, что не нужно, которые могут организовать логистику из новых наших партнеров, новых стран. Шуңа күрә Алексей Нечаев билгеләп үткәнчә, әзер инфраструктуралы сәнәгать парклар, кирәк җиһазлар булуга эшли башларга да була. Россия Дәүләт Думасы депутаты сүзләренчә, бу икътисад үсешен тизләтә. Мы представлены еще в 6 регионах Российской Федерации, и в этом году запустили проект в Новоистской области Республики Узбекистан. Сейчас там строятся 2 производственных здания индустриального парка по шаблонам и по стандартам Камского индустриального парка «Мастер». Шолда Алим сәнәгать технопаркы төзелә. Бу кипмастерның 8-нче чираты. Ул быел ачылырга планлаштырыла. Лилия Гатина, Эльмира Гайнетдинова, Кирилл Хабзей, яңалыклар. Донбасс балаларына китаплар шундый исемле акция Шолның 3 китапханәсендә уза. Аларның һәрберсендә әдәбият кабул итү пунктлары оештырылган. Китаплар Донецк һәм Луганск халык республикаларына җибәреләчәк. Китапханәләрнең берсендә минем хезмәттәшем дә булып кайтты. Например, у нас тут коробка для малышей. Вот такие красочные, маленькие вот такие книжки. Фантазиядан сүзлекләргә, киятләрдән романнарга, шулай ук дәреслекләргә кадәр аларның күбесе инде тартмаларга урнаштырылган һәм җибәреләчәк вакытларын көтәләр. Китапханәчеләр сүзләренчә, Донбасс балаларына китаплар акциясында 20-дән артык укучы катнашкан. Ләкин хезмәткәрләр сүзләренчә, әлеге сан тагын да артырга мөмкин. Шулы халкы басма продукцияны алып килүен дәвам итә. Мәгълүматны сайтларга куйдык, һәр укучыбызга шәхсән җиткердек һәм кыска гына вакыт эчендә без шактый китап җыйдык.
Kitaplar rus tilinde, edebi kitaplar kabul edildi hem derslikler kabul edildi. Bu aksiyonu bilgəç bizning kichkina o'quvchimiz әтиәнисе белән күп күләмдә 50-дән артык китап алып килде. Her bir kitap яхшы хәлдә булсын өчен аларны җентекләп тикшерәләр, шуннан соң басма продукцияны тартмаларга тутыралар. Даими китап укучыларыбыз әлеге китапларны балалар бүлегенә, зурлар бүлегенә алып киләләр. Ә инде уку залында без бу китапларны әзерләп, махсус коробкаларга тутырабыз. Китапларны кабул итү пунктлары 23-нче филиалда, шулай ук Үзәк шәһәр һәм балалар китапханәләрендә урнашкан. Әдәбият җыю дәвам итә. Лилия Гатина, Тимур Сафронов, Яңалыклар. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Лилия Гатина, сезнең белән сау булашам, исән имин булыгыз. Успей заказать со скидкой от производителя до 50%. Пластиковые окна, натяжные потолки, обшивку и остекление балконов, входные и межкомнатные двери. Наш адрес: Новый город, 18-15.